Кунак бит шоу тапшыруының партнеры Аудио Казан тауыш яздыру студиясы. ИБ-банда! КБ-банда! Тәулікнің қайырлы сағатында исәнмісіз, хөрмәтле телевизор қараушылар. Сәлем, Илсия. Сәлем. Эфирда Кунак бит шоу һәм бүгінгі тапшыруыбызда кунакта от казанмаган Илсия Бәдретдинова һәм аның иҗат төркеме. Ә хәзер игътибар экраннарга. Башлыйбыз. Илсия Бәдретдинова. Тусам әгәр бу дөньяга тагын бер кат, елап түгел туар идем җырлый-җырлый. Ялан тәпи кыяр урлап йөрер идем, әткәемнең әрләүләрен тыңлап тормый. Әгәр Ходай бирсә гомер тагын бер кат, яшәрмен дөрле-дөрле янып көеп. Бәлки минем соңгы көнем, соңгы җырым, соңгы сүзем, соңгы тапкыр яшәвемдер диеп. Әгәр Ходай бирсә гомер тагын бер кат, яшәрмен дөрле-дөрле янып көеп. Бәлки минем соңгы көнем, соңгы җырым, соңгы сүзем, соңгы тапкыр яшәвемдер диеп. Әгәр Ходай бирсә гомер тагын бер кат, хаталарсыз яши белмим, ансы хактыр. Шүләрлекләр күп кылынды, аларында кылар идем артыграк ике тапкыр. Әгәр Ходай бирсә гомер тагын бер кат, яшәрмен дөрле-дөрле янып көеп. Бәлки минем соңгы көнем, соңгы җырым, соңгы сүзем, соңгы тапкыр яшәвемдер диеп. Әгәр Ходай бирсә гомер тагын бер кат,
яшәрмен дөрле янып көйіп. Бәлки минем соңгы көнем, соңгы жырым, соңгы сөзім, соңгы тапкыр яшәвемдер диеп. Құдай бирсә гомер тагын бер кат, нахак гайбәт сүзләргә дә түзәр идем. Шул бер баскан тырмаларга баса-баса, шул ук юлдан горур гына узар идем. Әгәр Құдай бирсә гомер тагын бер кат, яшәрмен дөрле янып көйеп. Бәлки минем соңгы көнем, соңгы жырым, соңгы сүзем, соңгы тапкыр яшәвемдер диеп. Әгәр Құдай бирсә гомер тагын бер кат, яшәрмен дөрле янып көйеп. Бәлки минем соңгы тапкыр яшәвемдер диеп. Илсия, әле генә шундый шәп программагызны, видеогызны карап уздык. Искиткеч бу вирусыңны сатыйм сезнең. Бу вирусымны сатыйм безнең ие. Бик әйбәт. Озак әзерләндегезме әлеге программага? Минем быел вакыт күп булды. Мартта бикләп куйганнар, әле чыгара гына башладылар. Рәхәтләнеп көн-төн. Әйе. Интернеттан карап пешермәгән рецептым калмады. Һәр көнне өйләр җыештырып, мәш килеп кыланып биттем мин гел. Малай әкрен генә килеп әйтә башлады. Башланам, синең бу концертларың юкмы, китәсеңме син берәр кая юкмы дип. Ниһаять. Давамлы булсын әлеге программа. Шулай булсын. Инде хәзер Илсия әңгәмәбезне дә башлыйбыз. Мин сезгә чәй һәм каһвә тәкъдим итәм. Вакыт машинасына утырып, күченү мөмкинлеге булса, бер көнгә үткәнгә кайтып килер идегезме, яисә киләчәккә барыр идегезме? Киләчәккә. Киләчәккә? Бик әйбәт. Каһвәдән авыз итеп, инде әңгәмәбезне Каһвә мен көне-төне эчә торган ичемлек. җиңел генә җайлы гына уздырырбыз. Менә Илсия, мин сезгә карыйм да шаккатам, субханалла. Сездәге матурлык, сездәге харизма, сездәге көч, сездәге дәрт. Мин сезне хәтта феномен дияр идем. Менә бу 21-нче гасырда кеше өчен иң кирәкле, иң мөһим ресурсларның берсе. Чынлап та, ул һәркемдә дә юк мондый ресурс. Алиса прямо югалып калдым, мин бу моның хәтлегә бер көтмәгән идем. Менә бу ресурсны сез кайдан аласыз? Ул сезнең генетикадан бирелгәнме? Тырышлык нәтиҗәсеме, яисә социаль мөхит сезгә шундый уңайлы шартлар тудырамы? Ә нишлим соң? Елап ят. Монда бит ике генә тормыш шундый кызык әйбер, я син аны, я ул сине. Урталык бирелмәгән. Елап ятырган мискенгә сабышырга җиңелрәк бит. Алай җиңелрәк, сүздә юк. Ләкин алай кызык түгел. Безнең бүгенге көнгә хәтлек көрәш бара, язмыш белән. Әле сөйләшү яхшы дәвам итә бүгенге көнгә хәтлек. Табасыз уртак телне язмыш язмыш белән. Барабыз әлегә, әйе. Менә бу ресурсны барыбер каян аласыз сез? Нәрсә сезгә энергия бирә, көч бирә? Беренчедән мин хатын-кыз. Хатын-кызның мин әни, иң беренчедән. Хатын-кыздан бигрәк мин әни. Баласы булган теләсә кайсы ана кеше мине аңларга тиеш. Ниндидер теге сынырга, тормыш авырлыкларына бирешергә безнең хакыбыз юк. Менә шул баланың күзенә карыйсың да, моның язмышы минем кулда бит инде. Бу кемгә кирәк соң тагын миннән башка дип. Теге миндә депрессия, нәрсә эшлим икән хәзер, тормыш авыр, әйдә булай, бөтенесе икенче планга күчәдә. Торасың да, так, оп, Бәдретдинова киттек, тормышны бизәп кайтабыз хәзер. Әле мин булай гына бирешмим әле, дим дә. Димәк, Чыгып китәм. Минем бик зур стимулым бар. Минем 2 метрлык улым бар. Безнең менә мәсәлән бәләкәй чактан ук әни аңлата иде. Иң бәләкәй чактан ук шуның кадәрле матур булып минем күңелдә калган һәм мин әни үстергән принцип буенча бүгенге көндә улымны тәрбиялим. Мәсәлән, әни әйтә иде, мәктәптән кайтасың, аяк киемеңне пычранган ич инде ул. Ә син аны юып куй. Юып куй да үзеңнең күңел түрендә бәләкәй генә бер галочка куй.
Мин әфәрин, мин моны эшләп куйдым дип. Аннан соң бар да шәеңне эштә савытыңны юып куй да, яңадан бер галочка куй бәрәкәй генә. Менә шушылай үзеңне җиңә, аны юасы килми, аны эшлисе килми, ләкин галочканы куясы килә. Мин әфәрин, мин булдырдым дип. Берәр кашан әни әйтәй менә шушы бәләкәй генә шушы галочкаларың зур бер галкага әйләнә дә, син җиңеп булмый торган көчле кешегә әйләнәчәксең. Ул вакытта сине язмыш сындыра алмый. Син юа да беләсең, пешерә дә беләсең, җавап та бирә беләсең, эшли дә беләсең, башкаларын да эшләтә беләсең. Менә шундый булыр өчен, менә бу теге Инстаграмдагы галочка алабыз, менә шушы галочканы алыр өчен бәрәкәй генә галочкаларны миллион тапкыр эшләргә кирәк. Субханалла, әнигез сезнең хәзерге заманда коучлар акчага сөйли торган әйберне сезгә бушка сеңдереп, сезне комфорт зонадан чыгарып, тормышка әзерләгән. Мин хәзер менә бу Амар Хаям язган цитатларны укып ятам, ниндидер теге фәлсәфи әсәрләр укыйм да, һәм бер фикергә киләм, алар ниндидер теге авыр иттереп аңлаткан әйберләрне минем әби белән әни ике җөмлә белән үзебезчә алча иттереп әллә кайчан аңлатканнар икән инде. Бу тормыш кагыйдәсе, бу безгә кадерле дә булган, бездән соң да булачак. Анарга игътибар итәргә генә кирәк. Интернет ресурсларының берсендә сезнең бирелгән интервьюгызда иптәшегез Илфак әфәнде әйтә, Илсиянең аның үзенә генә хас энергетикасы бар ди. Менә шушы энергетикасы аның башкарган җырларын халыкның йөрәгенә кертеп, күңел кылларын тибрәтергә сәләтле ди. Менә бу энергетик ул сезгә кайдан килгән? Мин ансын әйтә алмыйм, дөресә ансын башкалардан сорарга кирәк. Сон сизәсезме үзегез? Менә сез бит көчле характерлы шундый усал кебек күренсәгез дә, бит елатасыз да җырларыгызны. Юк, мин беренчедән бер нәрсәне дә мин менә шушылай эшлим әле. Менә бу әйбер атырга тиеш. Менә буларны тамашачы кабул итәргә тиеш. Бу шулай булырга тиеш дип эшләмим бер әйберне дә. Кайбер вакытта, мәсәлән, миңа анда авторлар чыгалар, менә бу җыр хит булачак, син моны җырларга тиешсең дип. Әгәр дә аның берәр җире минем күңелгә ятмый икән, мин аны җырлый алмыйм, атам дисәләр дә. Менә бу җыр хит булачак, ул сиңа миллионнар китерәчәк дисәләр дә, әгәр ул минем күңелем белән тәңгәл килми икән, мин аны эшли алмыйм. Мин гомумән яратмаган кеше белән аралаша алмыйм. Мин яратмаган эшемне башкара алмыйм. Мин акча өчен генә нәрсәдә эшли алмыйм, үземне җиңеп. Менә күңелем ничек куша, шулай йөрим дә йөрим. Җырлар да шуның белән бәйле, кешеләргә булган мөнәсәбәтем дә, гомумән тормышка булган мөнәсәбәт бөтенесе дә шуның белән бәйле. Теге мине кабул итәләрме, юкмы, гафу итегез, аларның проблемасы. Шуңа күрә энергетикада чын булып, менә шун тулы булып чыга инде. Гомумән кемгәдер яраклашып яшәү, миңа калса, ул үзеңне шуның кадәрле алдап яшәү. Без барыбыз да бер генә тапкыр яшибез бу дөнья исендә. Минем дә әни мине бәхетле булсын дип тапкан бит инде, име? Нишләп мин гомерем буена үзем яратмаган эшне эшләргә тиеш һәм үземнең күңелемә якын булмаган кешеләр белән аралашырга тиеш, мәсәлән. Менә ул инде күрәсең еллар белән килә торган әйбердер. Миңа быел 40 була. Һәм мин Алла бирсә, һәм мин шуның кадәрле симбиозда яшим үзем белән. Минем кемгәдер нәрсәдер дәлилләп утырасым да килми. Минем кемгәдер яраклашасым да килми. Мин рәхәтләнеп яшим. Менә ничек бар шулай яшим. Һәм ниндидер теге алдагы зур грандиоз планнар белән дә яшәмим. Инде хәзер ниндидер амбициялар, теге яшьлек җүләрлеге, мин былай булам дип, андай әйберләр күптән бетте инде хәзер, Алиса. Мин яшим бүгенгесе белән. Һәрбер нәрсәдән рәхәт тәм табып. Менә бит әле кахва бирдең, бу минем яраткан эшемлегем. Миңа рәхәт. Мин бүген мәйдан телевидениесына килеп кирдем, мине шундый матур чәчкәләр белән каршы алдылар. Рәхәт күңелгә. Тормыш бик матур әйбер яратып карасаң. Һәрбер нәрсәдән индидер бер позитив эзләргә кирәк тә, тормышны яратырга гына кирәк. Бары тик шул гына. Бу шуның кадәрле гади формула тормышта. Һәм мин менә шул әйберне аңлап алдым да, миңа теге ниндидер язган хейтерлар һәм башкасы, ул минем кәефемне күтәрә торган бер момент, ышанасыңмы? Рәхәтләнеп көләм мин кайбер вакытта, аба мин әйтәм. Шуның кадәрле җүләр булып яшәргә кирәк бит шушы матур дөнья исендә, дип. Анда язалар теге синең ирнең үзеңнеке түгел, кашың үзеңнеке түгел, кирфең үзеңнеке түгел. Миңа язалар. Атом мин белмим. Язалар икән, димәк сезне карыйлар. Синең кирфегең үзеңнеке түгел дип миңа язалар. Соң мин ясаткан бит инде ул кирфекне, мин беләм аның минеке түгел икәнен. Аннан соң улим да ярар, мин әйтәм, минем кирфегем үземнеке түгел, синең буең кыска нәрсә, мин әйтәм, кешеләр башмыйсыз да яшәп яталар әле, нормально. Ансын ясап та булмый, ябыштырып та булмый. Иң мөһиме менә шушы гармония булсын, әз генә баш мие булсын да, һәм кешеләрнең башында мин башкалар күзендә
тиле булып күренмим микән, ул кырыйдан дигән әйбер булырга тиеш. Шундый әйберләр язганда, мәсәлән. Сез барбер кеше белән ничегрәк аралашасыз? Объектка караган кебекме? Субъектка караган кебекме? Гадәттә менә без бу тормыш ыгы-зыгысы белән кайчак кешенең теге күңел халәтенә, хәлен сорарга да ничектер әйтим инде, онытып җибәрәбезме? Хәтта күп еллар буе мәктәптә дә балаларга фамилия белән дәшәләр. Объектка караган кебек аралашалар. Мин бу әйбер белән дә килеш алмыйм, чынлап та минем бүгенге көндә улым 11 класста укый торган җегет һәм аның белән дә бу темага сөйләшүләр алып барабыз. Ул әйтә, әни, менә бу теге мәктәп система, белем бирү системасы һәм башкасы бөтен кешегә дә чынлап та предметка караган кебек карауга корылган ди. Бер нинди дә индивидуальность дигән әйбер калмый хәзер ди. Сез берегез бер төрле киемдә булырга тиешсез, бер төрле прическада булырга тиешсез, бер төрле сөйләргә тиешсез, сез менә булай булырга тиешсез. Әни менә иртән баргач тотына, кичкә кадәр тиеш. Ә минем алай итәсе килми ди. Мин ул әйбер белән ризалаша алмыйм, минем җаным андыйны әйберне теләми ди. Но ничек кенә булмасын, Алиса, без бүгенге көндә социумда яшибез. Һәм безнең эшебез дә, тормышыбыз да шуның белән бәйле. Ләкин мин күптәннән үзем өчен бер ачыш ясадым. Әгәр дә кешеләрнең йөзенә чыга сиңа булган карашың, кеше бәхетсезрәк булган сайын, тилерәк булган сайын һәм көчлерәк булган сайын нәрсәдер испатларга тырыша. Бәхетле кеше аңа барыбер. Кешеләр белән нәрсәкәй анда бит, анда кеше язмышына кысылыргамысың инде. Менә син бүген минем каршымда утырасың, шуның кадәрле шибәр. Синең күзең янып тора, синең елмаюың янып тора бит. Һәм менә ишеңнән чыгып тора, балкышың чыгып тора, син бәхетле бүгенге көндә. Ә тегенди кешеләр менә мондай була. Менә утыра торган. Жәллим дә алар белән әлбәттә бүтәнчә сөйләшәм. Илсия, инде хәзер җыр дөньясына әйләнеп кайтсак, әйме, сез җырчы булам дип йөрмәгәнсез. Юк. Беренче белемем мин художество мәктәбен бетердем. Аннан университет бетердем, модельер одежды, обуви, мин технолог. Менә аны сез бетердегезме ахыр чиктә? Бетердем, аны күп кенә җирләрдә информация йөри, теге кергәндә чыккан, кирдем дә чыктым да, киридән кирдем дә. Сез аны тамамлап бетердегез, дипломын алдыгыз. Әйе, икенче югары белем мәдәният һәм сәнгать университеты. Актер эстрады, Салават Зәкиевтә укып чыктым мин. Шуңа күрә сезне Салават әфәнде бик ярата, кочаклап, үбеп диярлек һәр чарада каршы ала. Салават Зәкиев мине бик каты яратмый иде беренче мәлне. Шуннап. Но мин аны аңлыйм да, күңелемнән аңлыйм, чөнки ул бит инде Салават Зәкиев, ул моңга корылган. Минем бик хөрмәтле кешем, сүз уңайыннан. Аудиториялар алдында да әйтә идем, менә мондый булмый бит инде җырчы, менә дәстәсең инде бу дип. Аннан соң күпмедер вакыттан соң Салават Зәкиевнең карашы үзгәрдеме соң шунда, без шуның хәтлек якын аралаша башладык, рәхәт иттереп. Беренчедән, бик акыллы төпле кеше. Сез бит, мин әйтәм, мине начар җырчы дип әйтә алмыйсыз. Нигә ди? Чөнки мин әйтәм, мин сезнең укучыгыз. Укытучысы нинди, укучысы шундый була бит. Әйдәгез, мин әйтәм, болай сөйләшәбез, Илсия Бәдретдинова яхшы җырчы, чөнки ул минем укучы дип әйтегез. Шулай итеп көлештек тә, шуның белән бетте. Моннан 7 еллар элек миндә бик катлаулы гына операция булды. Һәм ул операция вакытында иң нык ярдәм иткән кеше ул Салават Зәкиев. Без ул вакытта әле аралашмый идек. Анарга ярдәм сорап чыгып, мине белмәгәндә килеш, ул бөтен кирәкле кешеләрне торгызып, бу балага ярдәм итәргә кирәк дип, ул миңа бик каты ярдәм иткән кеше. Һәм соңыннан мин анарга шалтыраттым, рәхмәт әйтергә. Ул миңа шундый шәп бер сүз әйткәне. Сеңлем, мин дөресен генә әйткәндә синең кем икәнеңне бик аңлап бетермим. Бүген көнгә хәтлек. Ләкин миңа зур түрә дә, эт тә бер, әгәр дә эш сәламәтлеккә кагыла икән. Балаң бар бит, син үлсәң синең балаңны мин ашатам, что ли, үзең кара, яме диде. Субханалла, Салават әфәнде улы йөрәкле. Бик улы йөрәкле. Һәм мин беләм, башка коллегалар белән дә сөйләшеп, күп кенә кешеләргә ярдәм итә торган кеше. Менә җырга килгәндә, димәк, Салават әфәнде дә сезгә әйткән җырчы түгел диеп инде, әйме, ошатып бетермәгән җырлавыгызны. Мингалгалиев та вакытында тәнкыйтьләгән сезне. Илсия Бәдретдинова җырчы түгел дип әңгәмә интервью биргәннән соң, Мингалгали Галиев, ялгышмасам, 1-2 еллардан микән, 3 еллардан микән, үзе минем белән очрашып, сеңлем, мин хаклы булмаганмын дигән сүзләр әйткәне. Менә син әйтәсең канатландырып китергә дип. Ул Мингалгалиев әйткән сүзләр.
Мин бик зур хөрмәт белән карыйм Миңгол абыйга һәм аның бу сүзләре минем өчен бик зур этәргеч булды. Аудио Казан ул Татарстанда Европа дәрәҗәсендәге беренче тавыш яздыру студиясе һәм төрле пландагы чаралар оештыру өчен Казанның иң үзәгендә урнашкан иҗади киңлек. Аудио Казан ул Казанның музыкаль учагы. Кунак бит шоу тапшыруының партнеры Аудио Казан тавыш яздыру студиясе. Aylarda jilek düşken üzüp kabayım eli Sağışlarga tağını biraz düzüp karayım eli Onga karasam da yok, sulga karasam da yok Onga karap sulga para bu tarafa yılasam da yok Onga karasam da yok, sulga karasam da yok Onga karap sulga para bu tarafa yılasam da yok Bu aylarda al direkler gülü direkler mallana Direklerinin budağından yaprak tügülü yaş dama Onga karasam da yok, sulga karasam da yok Onga karap sulga para bu tarafa yılasam da yok Onga karasam da yok, sulga karasam da yok Onga karap sulga para bu tarafa yılasam da yok Onga karasam da yok, sulga karasam da yok Onga karap sulga para bu tarafa yılasam da yok Onga karasam da yok, sulga karasam da yok Onga karap sulga para bu tarafa yılasam da yok Onga karasam da yok, sulga karasam da yok Onga karap sulga para bu tarafa yılasam da yok Onga karap sulga para bu tarafa yılasam da yok Әйдә гүзәл Илсия, әлеге мизгелләрдә сезнең мәктәп белемнәрегезне тикшереп алыйк әле. Мәктәптә ничегрәк укыдыгыз? Юк, мин яхшы укып чыктым үзе. Укытучыларның берсенә апа сезнең костюмыгыз бигрәк матур булган, каяр алдыгыз дип сөйләштереп, берсенә стен газета ясап биреп, берсенә теге почеркың матур дип аттестатлар тутырттыралар ие. Ул заманда бит әле йыгылар юк ие. Ничек итсәк иттек, Былай эшлеләрсез матур гына 2-4 белән бетереп чыктым мин. Җайлап кына авыл мәктәбен, име? Аннан соң кирдем Казанга укырга. Апа, костюмыгыз матур сезнең дип әйтеп карыйм, тыңламыйлар. Юк, малай бишле куймыйлар гына бит. Ат шунда башланганнары иң кызыгы. Балама да шул турыда сөйлим. Кешенең үзеннән күп әйбер тора.
Һәм укытучыларны һәм мәктәпне дә яратырга кирәк дип әйтәм. Без татар мәктәп гимназиясын бетереп тә зур шәһәрләргә чыгып китеп кеше була алдык. Һәм мин укытучыларыма бик рәхмәтлемен. Аллага шөкер. Әйдәгез, менә шу укытучылар биргән белемне тикшереп карыйк әле сездән. 4 сорауның берсенә генә ялгышсагыз да, мин сезне җырлатачакмын. Җырлатачакмын сезне сезгә хас булмаган стильдә. Сез әзерме моңа? Андый стильдә бар микән? Опера җырларга гына кушма инде, җырлый белмәйм. Юк. Әйдәгез, бар кешенең борынына чиертеп, русча рэп укыйбыз. Тагын да әйбәтрәк булды бу. Әйдә опера җырлый малайга калсагыз. Юк, әйдәгез, бирегез 5-не. Киттек. Сез әзер? Юк, син серьезно? Мин серьезно. Әйдәгез, Китенде. миңа калса Илсия Бәдретдиновага киртәләр юк. Әйдә. Киттек. Димәк, беренче сорау безнең татар әдәбиятыннан. Әйтелмәгән васыят әсәре кемнеке? Фатих Кәрим, Гаяз Исхакый, Әмирхан Еники, Фатих Әмирхан. Еники. Дөрес. Бер бал киттек алдагысы. Географиядан Иранның баш каласы кайсы шәһәр? Тегеран. Тегеран. Дөрес. Мондай вариантлар да кирәкми. Мин беләм. Бысын беләм. Чираттагы сорау физикадан. Тикшерәбез физик белемегезне. Пар двигателен кем уйлап тапкан? Ползунов, Уатт, Бранка, Ньюкомен. Русма, чит ил кешесеме? Чит ил кешесе түгел. Димәк, Менә шул теге Ползунов. бранкаларын әйтәм дә, әйе калдырабыз да, Ползунов. Ползунов, дөрес. Афәрин. 5-ле. 3 бал сезнең. Соңгы сорау монсы инде. Димәк җырламыйм. Менә соңгы сорау бар безнең. Менә монсы барсында хәл итәчәк. Соңгы сорау мантыйкка бәйле. Нәрсәне сул кул белән тотып була, ә уң кул белән тотып булмый? Тотам мин любой әйберне, уң кул белән дә, сул кул белән дә. Юк андай әйбер. Уң кулның терсәген тотып күрсәтегез әле миңа, пожалуйста, Илсия. Уң кулның терсәген тотып булмый, ә сул кул белән тотып була. Әйе. Җиңелдегез, мин шат. Эх. Күңелем күкәй салды. Әйдәгез, рус телендә берәр рэп. А ну, когда вижу я твой интересный взгляд, я бросаю свой взгляд, но ты этому не рад. Йоу! Йоу! Яра, йырып чыктык, галочканы куябыз. Бу ниндидер танылган шагыйрьнең шигырен сез шул рәвешле өйрәндегезме? Яисә улыгыздан Юк. ишетеп современный Бу теге җырчыларны? мин яшь чакта, текә чакта Spice Girls ниләре футболкалары киеп, монда рәсемнәр белән, моннан гольфиклар киеп, менә булай иттереп йөргән чакта җырлый торган җырның бер өзеге иде. Ана син минем күңелгә кирип калдың. Галочкамны куеп бетерә алмадым. Мин моны барыбер өйрәнәчәкмен. Әле менә берәр татарча рэп яздырып куермын әле. И җибәрмен сиңа мәяме дип. Сүзегездә торыгыз, мин моны ишеттем. Операторлар яздырдылар. Булды. Безнең сезнең белән уртак килешү. Сөйләштек. Яхшы. Инде менә бу уртак килешүләрдә булгачтан, мин күрәм сездә ниндидер коммерция жилкасы да бар. Юкмы ни? Ничек юк? Сезнең бит әле диваннар бизнесы бар иде. Илсия бизнесы булмыны? Ачтым име, кибет ачтым, диваннар сата торган. Арча районыннан бер апа килеп утырды да, "Эй, кызым," ди, "үзеңне генә күрергә дип килгән идем," ди, "яратам," ди, "теге диванга икәү утырдык та, шәйләр эчтек, бер ярты сәгать сөйләшеп утырдым да, минем ди гомеремдә дә мондый диван алырлык мөмкинчелегем булмаячак инде балакаем," ди. "Аны берәр ничек арзанрак ясап булмыймы ни соң бу," дип, сөйләшеп утырдык да, теге диванны бирдем дә җибәрдем. Күңел киң. Шуның белән үземнең бизнесмен түгел икәнемне аңладым да, булды инде мин әйтәм бу. Бизнесмен кеше булыр өчен бөтенләй бүтән төрле булып туырга кирәк. Ул акыллы булырга тиеш. Һәм саный белергә тиеш. Менә моның белән эшләргә тиеш. Монда бысы күбрәк эшли. Моны сүндереп торырга Моның кирәк. белән бизнесмен булып булмый. Барыбер менә сез шундый хәзер бүгенге көндә шәп шоулар ясыйсыз. Менә бу концерт турлары, әйме? Ул бит барыбер коммерция. Мин менә бу миңа күп акча китерергә тиеш дип эшләмим бер әйберне дә. Син беләсеңме, минем күпме сатып алган җырларым һәм ясалган аранжировкаларым сәхнәгә һәм тамашачы алдына чыкмыйча кала. Алар бик күп. Баштан мин аны шундый мәхәббәт белән эшли башлыйм да, аннары нәрсәсе ярап бетми дә һәм алар минем программага кермиләр. Мин башыннан азагына кадәр бүтән эшләгән эшемне дә яратып эшлим. Бит яратып чыгып үзең генә дә микрофон тотып җырларга була. Халык сине ярата, ни теләсә нәрсә булса да кабул итә барыбер. Ошата. Бик матур бриллиант, әйме? Син аны ташла юлга. Бер кеше дә уйлап та карамаячак бу бриллиант дип.
Алар туда-сюда йөриячәкләр, әкрен генә үтеп китә, аны пыяла, бриллиант шунда ятырга мөмкин түгел бит инде. Әйе. Тузан арасында мәсәлән җирдә. Беркем дә игътибарда итмәячәк. Ә менә шушы бриллиантны хәзер матур гына алтын йөзеккә утырт та, шунда ук атып бәр. Шунда Һәрбер ябышалар. кеше туктап шунда ябышачак. Минем команда, ул минем йөзегем. Ул минем кырыемда мине яклап тота торган, мине ярты күздән аңлый торган минем командам, минем белән бергә сулый торган. Илсия Бәдретдинова ничә елдан дөньяви турнага чыгарга планлаштыра? Илсия Бәдретдиновага әз генә тынычланырга да вакыт инде хәзер, Алиса. Мин 17 ел бит инде сәхнәдә. Сәхнә яшьлекне ярата. Бездән соң килә торган татар яшьләренә без татар телендәге бик сыйфатлы продукция бирергә тиешбез. Чөнки балалар урыс эстрадасына һәм чит ил эстрадасына тартылалар. Менә шушы бу кеше җырчы түгел, кая моның итеге, кая моның читеге, кая моның моңы дип утырган арада безнең балаларыбыз бүтән чит ил эстрадаларына күчеп беттеләр. Һәм буны булдырмас өчен бүгенге көннән үк татар эстрадасына бөтенләй башка сыймаслык бүтән төрле юнәлешләр белән башка кешеләр керер вакыт җитте. Мин һәр көнне көтәм бу яңалыкны. Әйдәгез инде берәрегез берәр нәрсә эшләгез инде дип. Ну бит 40 яшьлек Илсия Бәдретдинова алай итеп йөри алмыйм, мине кабул да итмиләр. Башкалар эшләмәгәндә Илсия дилбегәнне ышкындыру шулай ук дөрес күренеш түгел. Мин ышкындырырга җыенмыйм әле. Шулай булгач та менә- Юк. Ышкындырырга җыенмыйм, ләкин инде хәзер нидер теге менә мин чит ил эстрадасына чыгып китәм, китәм хәтле тиле түгел дә инде мин. Нишләп анда да бит татарлар яши, анда да алар да көтәләр. Ә шундый матур шоу белән анда бару миңа калса. Кытыртма, кызый. Кытыртма әле. Бер интервьюгызда сез әйткән идегез, Земфира белән дуэт җырларга телим дип. Нишләп әле бу идея чынга ашмады? Нишләп сез Земфирга хат язмадыгыз? Миңа калса сезнең өчен бернинди киртәләр дә юк. Бу сездән була торган хәл. Белмим әллә тагын Земфирага мин кирәк микән соң? Ярар, миңа Земфира кирәк. Минем җырлыйсы килә. Ә Земфираның минем белән җырлыйсы киләме соң? Бәлки ул да ничектер мөгез чыгарырга Аңа теләде. Илсия Бәдретдинова кирәк микән соң? Аңа да кирәк түгелдер дип уйлыйм мин. Шулай булгач та миңа гына кирәк дип бит инде нәрсә эшләп йөрим инде мин анда. Сез Әгәр дә берәр качан мөмкинчелек булса, без аның белән бергә очрашу мөмкинчелеге булса, мин бәлки анарга бу тәкъдимне ясап та карар идем. Ләкин теге тик торганнан барып Земфира җырлый әле синең белән дип бу миңа калса җүләрлек. сез шундый реаль фикерлисез, субханалла. Мин булай кырыйдан карап торганда тилем кебек үзе. Әйдәгез әле сезнең фәлсәфи якны да сынап карыйк әле. Хәзер менә мин сезгә берничә фәлсәфи сорау бирермен. Үзегезнең күңелегездән чын Илсия Бәдретдиновача җавап бирсәгез. Сезнең өчен ирек ул нәрсә? Үз-үзең белән гармониядә яшәү. Ә мәхәббәт. Мәхәббәт гомумән теләсә кайсы кешене канатландыра торган һәм яшәтә торган иң төп фактор. Тормышта гаделлек бармы? Тормышта гаделлек бар. Чөнки без бөтенебез дә Аллаһ Тәгалә астында яшибез. Ул кирәк чагында шундый иттереп гаделлек күрсәтә, шаклар катып авызыңны ачып утырасың. Һәм күз алдына да килә кайбер вакытта, менә теге вакытта эшләгән теге ялгышым өчен булды бу дип. Мин үзем шәхсән шулай дип яшим. Булды тормышта шундый мизгелләр, бик каты сынып, нигә болай булды микән бу дип үз-үзеңә сорау биреп ятканда, Аллаһ Тәгалә белән сөйләшеп яттым күңелем белән. Мен әйтәм, Аллаһ Тәгалә әйдә болай итәбез. Хәзер мен әйтәм, мин күземне йомам. Нинди эшләгән начарлыкларым өчен шушындый хәлгә калдырганыңны син миңа аңлатырга тырыш. Башыма фикер җибәр, менә шушының өчен булды бу. Мин бүтән бу эшләрне эшләмәм һәм әгәр дә мин аякка басып яңадан тормышны җитәкләп барырлык иттергән дәрәҗәдә син миңа сәламәтлек бирсәң, һәм ниндидер уңышлар бирсәң, мин килгән һәрбер уңышымның күпмедер шактый зур өлешен башкаларга ярдәм итүгә багышлаячакмын. Димәк, син миңа күбрәк акча җибәргән саен, мин кешеләргә күбрәк ярдәм итәчәкмен. Ярдәм ит миңа дип сорадым. Без аның белән уртак тел таптык. Җавапны күрдегез, сиздегез. Мин тиз арада тойдым бу әйберне. Һәм мин ул әйбердән бер генә бәләкәй генә адым читкә ясарга да куркып яшим. Миңа керә икән, аның күпмедер өлеше чыгырга тиеш. Мин күбрәк биргән саен, миңа күбрәк керә, шанасыңмы? Ә менә шулай итеп кара әле син.
Subhanallah. Бу әйбер эшли. Бу дөнья фәлсәфәсе һәм бу әйбер эшли. Әйткәне дирсең. Менә бу урында һәр кемгә дә уйланырга җирлек бар. Әйдә әңгәмә безне туктатып торыйк. Сәхнәгә Яхшы. җырга. Nazlı qarашыларың белән зинһар сөеп карама. Баралмыйм яннарыңа, упқыны бар бит арада. Нигә элек күрмәдем, белмәдем бит белмәдем. Бу дөньяда син барым, ягымлы назлы ярым. Нигә элек күрмәдем, белмәдем бит белмәдем. Бу дөньяда Син барым, ягымлы назлы ярым. синең сөюң миңа базап, үзең дә бит беләсең. Айырылып китү белән киләсине күрәсең. Нигә элек күрмәдем, белмәдем бит белмәдем. Бу дөньяда син барым, ягымлы назлы ярым. Кавышырга мөмкин түгел, Жан әрни ялгызлыктан, я онытыр чарасын тап. аралап газаптан. Нигә элек күрмәдем, белмәдем бит белмәдем. Бу дөньяда син барым, ягымлы назлы ярым. Нигә элек күрмәдем, белмәдем бит белмәдем. Бу дөньяда син барым, ягымлы назлы ярым. Бу дөньяда син барым, Ягымлы назлы ярым. Ниһаять безнең студиябызда Илсия Бәдретдинованың командасы. Илсия, субханалла, берсеннән берсе матур, берсеннән берсе үзенчәлекле, берсеннән берсе шаккаттыргыч егетләр, кызлар синдә. Әйтел, таныштырып кит әле алар белән.
Бөтенесе уникальный. Алиса, мен баштан ук әйтәм, булар теге жайлы булганга күрә генә түгел, булар чынлап та талантларына карап сайланып алынган команда булар. Махсус кастинг аша уздырдыңмы? Махсус каяндыр эзләп, кайберләрен кастинглар аша төрле юллар белән килгән команда. Но менә бүгенге көндә бу минем иң яраткан, иң кулай командам. Жинтекләп илек аша иләнгән. Иләнгән. Айсхана, кем әле син кызым? Исәмсез? Мен чатнап торган Якут кызы. Субханалла. Айсхана Якутиядан, чынлап та. Үзеннән. Үзеннән. Һәм моның үзенчәлеге бу баланың шуннан, ул беренчедән ул бик матур иттереп бии торган, бик матур җырлый торган. Иң төп үзенчәлеге ул бөтен хайваннар һәм кошлар белән дә аралаша ала торган кеше. Шынап. Кызым, волки как здороваются? Шакат мала. Птицы как здороваются? Именно какая? Ну, их много. Несколько покажи. Бу нинди кышлар булды? Бу соңгысы күкедер инде моның, аңлавымча. Шундый кызык кына хәлләр булгалады. Мәсәлән, гастрольләр вакытында авылга кайттык та. Тып-тыныч авылда. И ишек алдына кирдек тә. Шундый тыныч ди Айсхан әйтә. Хәзер мин сезгә берәй күрсәтәм ди. И тотынды, эт булып өреп кенә күрсәтте. Алиса бөтен авыл эте уянды, малай, белсәң әйме. Мен әйтәм, бу авыл мәш килгәндер, нәрсә булып алды бу бер мизгелгә дип. Үзенчә дәшә һәм бөтен күрше тирәдәге ишеткән этләр алар бөтенесе дә җавап кайтаралар. Ул шундый кызык әйбер, аны тоеп карарга кирәк. Урысча әйтмешле из области фантастики. Әйе, аннан соң яшерен батырын түгел, ул бик ул турыда сөйләгәнне яратмый, ләкин ул алдан күрә торган кеше дә әле ул. Күрәзәлек сәләте дә бар. Нык, бик көчле. Ул нәселдән нәселгә күчеп килә торган бик төпле шаманнар гаиләсеннән бу бала. Илнур Кулахметов. Башкорт җегете, Башкортстанның Учалы районыннан. Һәм минем өстәп әйтәсе килә, алар менә бу менә төрле милләт вәкилләре җыелган һәм мин аларга һәр вакытта да әйтәм, татар икән, татарлар белән горурлансын, башкорт икән, Башкортстан белән горурлансын, якут кызы Якутия белән горурлансын һәм һәрберсе үзенең менә шушы патриотик хисләрен алар һәр вакытта да тотып торырга тиешләр дип. Илнур ул чынлап та Башкортстан өчен, башкортлар өчен җанын бирергә әзер кеше ул. Татарстандагы бердәнбер тамак төбе белән җырлый белә торган кеше. Бу горловое пение ул бик авыр алым һәм аны теләсә кайсы кеше җырлый алмый. Курай, кубыз, төрле уен кораллары, җыр, бию бу бөтенесендә бергә җыйган бик уникаль кеше ул Илнур. Әтегез дәлилләп китсен әле күрсәтеп шушы тамак төбе. Хомагат. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Аны кемне генә тырышсаң да эшләп булмый мондай әйберне. Фәнзил Шарифуллин Саба җегете, татар җегете, Курай, кубыз, тальян, җыр, бию бөтенесе бергә. Нәкъ шундый бер талантище җегет. Молодец. Айда молодец, индеми. Башланды. Бездей молодецлар бик сирәк. Молодец, молодец димәк. Молодецларга зур премия кирәк. Молодец, молодец димәк. Молодецларга зур премия кирәк. Искиткеч, мен сезгә 6-0
премиялар бирәр идем. Шунда энесеннән җибенә кадәр барса җентекләп әзерләнгән, субханалла. Сен беләсеңме бездә ничек күңелле гастрольләрдә күз алдына китерәсеңме? Булар һәрберсе үз телендә сөйләшергә тотынаймы? Беркемне тыңламый, беркемне аңламый, бөтенесе сөйли, галәмәт кызык. Әле гөрелдәшә, өрешә башласалар. Үлеш. Ярар, киттек алга таба Илфат. танышык. Илфат безнең биюче җегет. Аягында бии белми, башында бии торган. Син кайдан, Татарстаннан? Татарстан, ну, мен 75%-ка татар, 25 мишәр. Баулы җегете һәм анарга яраклаштырырга дип темперамент буенча, буй буенча һәм гомумән талант буенча алды группага Карина. Алар икесе бергә укыганнар. Алар икесе дә теге стандартный биюләр генә түгел. Алар акробатик номерлар ясый торган, шул башларында йөри торган сәер генә балалар. Сәерлекләрен күрсәтергә сорар идем дә, тик без аны сәхнәдә карарбыз. Әлбәттә, әйе. Сергей Викторович! Здравствуйте, исәмисез, мин бабай. Легендар бабай. Сергей Викторович 17 ел буена минем гитарист булып эшли торган кеше. Мин сәхнәгә беренче адымнарымны атлаган көннән башлап, бүгенге көнгә хәтлек. Сергей Викторовичка 60 яшь. Һәм ул үз гомерендә бер генә дә урыс концертларында эшләгән кеше түгел. Сергей Викторович булса да. Сергей Викторович Тихонов 17 яшендә Әлфия апа Авзаловага ияреп гастрольләргә чыгып киткән кеше. Бөтен татар эстрадасында жүреп, соңгы 17 елда миндә бер кая укымаган, ләкин Татарстандагы иң төпле, иң профессионал гитарист булып санала торган кеше бу бүгенге көндә. Бу минем горурлыгым. Бу безнең төркемнең әтисе. Без теге котырына башласак утыртып куя торган, йоклап китсәк әз генә эй дия торган Сергей Викторович. Татарча шыгырдатып сөйләшә торган. Сөйләшә. Татарча сөйләшәсезме бит? Юк. Бик зур рәхмәт сезгә. Зор рәхмәт. Брошкаларыгызда бик килешеп тора сезгә, субханалла. Рәхмәт. Сәхнәгә чыгарабыз да, чыгар алдыннан берсендә. Мин нәрсә дип әйтим соң да җырлагачтын ди. Мен әйтәм, чыкта, бик зур рәхмәт сезгә, дуслар дип әйт. Сәхнәгә чыкты да, ничегрәк мен әйтәм, ну эмоциональ әйттереп инде. Бик зур рәхмәт сезгә, дуслар дип әйт, мен әйтәм. Башын иде дә, кул чаба халык, бик зур сезгә, дуслар, диде дә кирде дә китте, мен әйтәм. Мөхиме күрсәткән. Рәхмәтең генә әйтсәң дә булган булыр иде инде, булай ботармыйча гына да. Кызык бездә күңел Илшат Хисамутдинов бит бу. Кем икән бу? Илшат Хисамутдинов минем Авыл инде мин. Май кояшы булып балкып утыручы. аю баласы. Илшат Хисамутдинов минем уң кулым, бик уңган җегет ул, бөтен әйберне эшли торган. Җаена гына килеп торсаң, сыпырып кына торсаң, таулар күчереп куя торган җегет. Кайсы авылдан, авылы да горурлансын әле. Азнакай районы, Сәпәй авылыннан. Афәрин. Ул гел елмайып тора торган, ул орышканда да елмайып тора. Гел елмайып, аю баласы кебек, шап итеп яратып торасы килә торган. Барбер һәрбер кешенең характеры үзенчәлекле, әйме? Ул характерлар бәрелеше кайчак булгалый. Ә менә шушы команданың архитектурасы, ул сезнең ничек төзелде? Әгәр дә һәрбер кеше үзенең холкын күрсәтә башлый икән, бу инде команда түгел. Командада эшләгәндә әз генә кайбер сыйфатларыңны онытып та торасың, кайбер җирдә башта иясең, алай булмаса эшләп булмый. Мин һәр вакытта да әйтәм, минем командада кызлар, малайлар юк. Без бөтенебез дә кешеләр. Булар бөтенесе бер кулак. Монда гастрольләргә чыгып китәбез, балалары туа тора, гаиләле кешеләр, әйме. Без бергә шатланабыз. Якын кешеләр үлеп китә, без бергә кайгырабыз. Кемдер тормышта ниндидер авыр момент була, без һәр вакытта да бергә. Илсия, менә бу бердәмлекне без уен вакытында алга таба тикшереп алырбыз. Хәзер минем сорау командагызга. Рөхсәт итәсезме? Сорау һәрберегезгә дә менә әйтеп китегез әле зинһар өчен миңа шөндерсен. Илсиянең берәр яхшы сыйфатын яисә берәр начар сыйфатын. Уйлап бетереп әйтегез, яме? Монсы иң мөһиме. Әйдәгез, Сергей Викторович, сездән башлыйк әле. Сез Илсияне күптәннән белгән кеше буларак. Сергей Викторович, Трудно сказать, конечно, но и так, и сяк бывает. Но в основном-то она все правильно делает. Она хороший человек, конечно, я ничего не говорю. Отличный и как товарищ, и как коллега. Вообще прекрасный человек. Классная женщина и прекрасный товарищ. Рәхмәт. Классный дигәнне кабул итеп алдык. Әйдәгез, Айс ханым. Я думаю, для нас и для меня Эльсия Откаровна как бы пример. Вот.
Она прям женщина боевая. Рәхмәт, менә боевая дигәнне кабул итеп алдык. Әйдәгез. Менә дөресен әйткәндә, Илсияткарны апай тип йөртәбез бит инде, әйме? Һәр вакыт ул эзләнүдә, һәр вакыт эзләй ул, таба ул, эшләй ул. Менә шул сифаты безгә инде бик нык охшай. Без инде авылдарда ятып берәр диванда йоклап ятсак та, ул апай үз эшен эшләп, үз өстендә эшләп, һаман табып, эзләп, вакыт табып, нисектер шул сифаты охшай инде. Яхшы, эзләнү дәгел. Минең өчен, үзем өчен шул эзләнү сифаты һәм ул бүтән эште yerine еткереп эшләп кую сифаты. Мен инде дөресен әйткәндә, апайда шундый бер яхшы сыйфаты бар аны. Ничек матур апайда дип әйтүләр, субханалла. Алар миңа апай диләр, әйе. Бердәмлек сыйфаты бар аның менә. Һәр вакыт кайда гына булсак та, аңа бик зур рәхмәт аның өчен. Яни инде теге кимчелек сыйфаты дигәндә инде капризничать итәргә ярата инде ул. Анс хатын кызларга хаса бер инде нишләтәсең? Я хочу капризничать диде ул, и шунда без Минем күңелем тулып китә дә, так, все, мин әйтәм, я хочу капризничать. Ну, Сергей Викторович рөхсәт итәдер инде. Разрешаю дип. Әйе. Алар мин элеп тә бирмәер инде капризничать итеп биргәндә. Аның әйбәт ягы ул әйбәт. Начар ягы. Стоп. Начар ягы да әйбәт аның, кстати. Начар ягы да әйбәт. Тормышчан димәк, өйрәтә торган начар ягы да, әйме? Идеальный кеше. О, Жанка булды бу. Фәнзил, менә мин сизәм, сез хәзер чын дөресен әйтеп бирәсез. Әйдә. Менә миннән күптән әйтәсем килә. Ниһаять мөмкинлек. Әйтәм мин сиңа. Дөресен әйткәндә, апай инде ул чын лидер. Без менә үз артыннан барыбызны алып бара. Алдан күрә белү качествосы бар. Менә ул ничек күргән, ул шулай була. И менә һәр елны даже менә программаны ясаганда дагы, менә быел шундый шәп программа ясадык. Менә мин все, быел бу самый максимум дип уйлыйм инде. И килеп җитә икенче сезон, и уже тагын да яхшырак килеп чыга. Тагын шулай уйлыйсың, бу безнең иң көчле вакыт дип. Ну, икенче ел килә, тагын да яхшырак була. И гел һаман сайын үсүгә бара, һәм булар барысы дагы главный лидер. Сиземләү һәм ышаныч сәләте көчле. Яхшы. Әлдә чакыргансыз бу тапшыруга. Гомер моның хәтле яхшы сүз ишеткәнем юк мин булардан. Рәхәтләнеп утырасыз. Рәхәтләнеп әй. Я хочу капризничать. Я работаю в команде недавно, и отрицательных сторон Ильсии Эдкаровны я еще не видела. Для меня она самый добрый и справедливый человек. Примерная ученица, ну просто отличница. Әле яңрак килгән кеше әле ул. Теге холыкны бик күреп бетермәгәндер күрәсең. Ә сезнең төркемдә күптәнрәк булган берәр кеше бәлки сезне ничектер пародировать итеп тә күрсәтер безгә. Концерт бетә дә сөйли башлыйбыз да без белән Әсәкәй апайга ул әйтә, менә хәзер утырыгыз, мин сөйлим. И шуннан соң барыбыз да тып-тын апайны тыңлап утырабыз инде, сүккәнен. Сүккән. Менә моның белән барысы да әйтелде инде. Менә карап тыңлап торам да, әйме? Яшь егетләр, кызлар сиңа сокланалар, синнән үрнәк тә алалар. Күпмедер дәрәҗәдә син үз төркемеңдә аларны тәрбиялисең дә булып чыга. Тәрбия юнәлеше дә бара шушы хезмәт эш юнәлеше белән параллель рәвештә. Елына 180 концерт ясала икән, димәк без бит гел бергә. Без бергә кунабыз кунакханәләрдә, бергә ашыйбыз, бергә юлларда йөрибез. Ярты гомеребез бергә үтә бит инде безнең. Бардыр инде, төрле моментлар бардыр. Мин алардан кайбер вакытта үрнәк алам. Алар миннәндер инде бәлки. Теге менә мин аларның лидеры, мин аларга булай итәм дип әйтәсе килми. Бездә андый әйбер юк та бугай инде. Егетләрне үз улыгыз кебек, кызларны үз кызыгыз кебек күрәсездер. Менә андый момент бар. Менә мәсәлән, минем кулда бүген малай үсә. Кайбер очракларда менә шушы теге әни буларак хис роль уйный. Гомумән уйлыйм, бу бит кемнеңдер баласы. Моның бит балалары бар дип уйлыйм күп очракта. Кая куналар икән, üşümиләр микән, салкын микән, нәрсә икән? Яки анда теге, ну аңлашыла, мәсәлән анда атналар буена гастрольдә йөрисең икән, алар бит әле гаиләле кешеләр. Буларда минем кебек балаларын сагыналардыр бит инде дип уйлыйм. Алай ул яктан да хәлләренә керәм. Бар. Димәк, борчыласыз да, кайгыртасыз да, сүгәсез дә, мактыйсыз да. Мактыйм да, сүгәм дә, күп кенә очракта күрсәтмәскә дә тырышам.
Нәрсә генә дисәң дә, мин алар алдында җибәргә тиеш түгел. Мин үзем эчтән янып борчылып йөргән очракта да, алар моны сизергә тиеш түгел. Менә сорау командаға. Илсия сезнең алда кайчак нинди шундый җитди, катлаулы максатлар куя? Менә апа әйтмешләй, без аны катлаулы булса да, без аны җиңеп чыгабыз. Безнең өчен ул бердәмлек аркасында теге не помеха диләр бит инде урысча әйткәндә бит. Кайсыдыр бер анда җырны ясый башлыйсың да, менә нәрсәседер бармый кебек икән. Әйдәгез мәйтәм хәй җибәрәбез дә, яратабыз бу җырны. Ул бөтенләй бүтән төрле китә. Елмаюда бүтән төрле, уен коралында уйнауда бүтән төрле, һәрбер нәрсәне яратырга кирәк. Яхшы. Димәк, сезнең менә бу сүзләрегезне без цитата итеп алып, хәзер сезнең бердәмлекне, көчне без яратып бер уен уйнап алып тикшерербез. Яхшы. Килештек? Әйдәгез минем. Димәк, безнең уеныбыз хәзер йорт хайваннары тавышына бәйле булачак. Айсхан ул инде таныш. Башкалар өчен аңлатам. Мяу, воу-воу, бә-ә, мә-ә, хрю-хрю. Менә шушы тавышларның сезгә хәзер берәрсен сайлап алып, мин тапшырган җырларны киләргә җырларга кирәк булачак. Сүзләре белән, җыр тексты белән түгел, ә җырны сез килисез нәкъ менә шушы хайван тавышлары белән. Һәм Илсия һәм команданың башка вәкилләре шушы җырны белергә тиешләр. Илнурга без хәзер бирәчәкбез мяу дигән көйне һәм менә шушындый бер матур җырны. Әйдәгез, рәхим итегез. Әзер булуга әйтерсез, яме? 1, 2, 3. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Кем белде, кул күтәрәбез, әйтәбез. Мяу, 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 мяу. Әфәрин, бик зур рәхмәт. Хәзер инде азнакай егетендә җырлатыйк әле. Әйдәгез, сез кайсы тавышны сайлыйсыз? Бәкәй. Бә-ә, ләп буламы? Әйдәгез, яхшы, килибез. 1, 2, 3. Бә, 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 Ay balım, ay balım, ay deliden bağışı. Әфәрин, рәхмәт. Айсхан җырлыйм беренче булып әйе. Айсхан танда, әйдәгез хәзер Айсханга бирегәле әлеге биремне. Айсхан, әйдәгез, сез кайсы тавышны сайлыйсыз? Доңгыз. Хрю-хрю. Хрю-хрю. Әйдәгез. Хрю, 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 хрю. Хрю, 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 хрю. Бас gözüme tipe, seni basmazsan min basam. Әфәрин, татар халык җыры һәм битбокс тавыш киләүләре дә яңгырады. Шәп булды. Сергей Викторович, әйдәгез, авыл эте тавышы чыгарып, матур итеп килеп китегез әле. Я, значит, кто? Собака. Собака да. Şabaşka. Kulağına sağlanan zakı belegim tügeregim. Asılı taşımı sandu başım jaralap jiberem iken. Фәнзил, хәзер әйдәгез әле безгә безнең Кабан күле үрдәге булып, матур итеп башкарып китегез әле әлеге җырны. Таныйк әле, нинди җырны килесез икән? Бак, бак, бак. Бак, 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 бак. Бак, бак, бак. Бак, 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 бак. Бак, бак, бак. Бак, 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 бак. Uftanma. Yaz kile kite ömür şolay öte. Uftanma, uftanma, uftanma. Шәп. Әлеге легендар җырны кем белә, бәлки бик тиздән без сезнең төркем башкаруында да ишетербез. Үрдәк булып. Юк, субханалла, төркемегез белән чынлап та бердәмлек бар, контакт бар. Таңга кадәр шулай җырлашып,
рәхәтләнеп утырырга була минемчә. Без шулай утырабыз да концертлардан соң. Сез молодцы. Ой, молодец! Мин үземне камил димим, беркем фәрештә түгел. Тотасың да бәреләсең, уйлыйсың бугай җиңел. Кайсыбыз икән гөнаһсыз, түземлекнең чиге бар. Көзгегә бер күз сал әле син әллә идеал. Уларның сызлар әле тиге миңа төрткәне. Өйрәтүчеләр дә чырта син үзеңне бер ярга. Уларның сызлар әле тиге миңа төрткәне. Өйрәтүчеләр дә чырта син үзеңне бер ярга. Yazılgan terbiyesiz silkenim Kıyma aslımdan gadette Barı küçüklerine Adresimle bire alan yüzünler hepsiyle Bulvarlar sızlar hele Digimine Türkkenle Bire düşeler de çırpasın üzerine bir yerle Bulvarlar sızlar hele Digimine Türkkenle Bire düşeler de çırpasın üzerine bir yerle Жәлләп қуям әлі өзің Бәхетсіз болған кіші Башқалардан ғайып ізли Болмағаш башқа іші Екінші яқтан қарасан Шәйләлген сайын ғайбәт Ғынақларымда юыла Сенің арқаңда Рәхмәт Улармағын сызлар әлі Тегіміне түрткәлі Үйретушілер Қачырда сен өзіңді білгәлі Улармағын сызлар әлі Тегіміне түрткәлі Үйретушілер Қачырда сен өзіңді білгәлі Әлеге мезгілләрдә без халыклар дуслыгы белән бергә Тассырның 100 еллыгына багышланган бер уен уйнап алырбыз. Сез әзер? Без әзер. Илсия, менә бу сезгә эшләпә. Монда татар халык җырлары исемнәре язылган. Хәзер командагыз сезгә шушы исемнәрне аңлатырга тиеш булачак. Сезгә шушы җырны белергә кирәк булачак. Яхшы. Сезнең колагыгызда була колакчалар, анда көчле генә сезнең көегез, җырыгыз уйнаячак. Тикшереп карыйбыз. Ишетелә? Ишетелә, я. Минем тавыш ишетеләме, музыка ишетеләме? Юк, Илсия Бәдердинова Ачы тауны җырлый. Так, тавышын һәм максималь рәвештә ачыйм, торып торыгыз. Кесәгә тыгабыз. Яхшы. Тотабыз эшләпәне. Булды, яхшы. Хәзер сез бер-бер артлы киләсез дә сүзләрне табасыз, аласыз. Киттек, башладык. Әйдәгез микрофон тотып торам, уңайлырак булсын өчен. Аха. Ой,
Ой! Үй. Эй. Эй. Ей! Артында. Акырын! Yok. Ар. Аш! Рррр деп шығып көрсет. Ар. Ал! Ар. Ар! Тын. Ты! Тын. Ты! Тын. Арты! Арты! Артында. Да! Артында. Артында! Молодец. Шомырттым. Шо. Сарык! Yok. Шо. Тулайтырып сөзін айтып бара. Со! Шо. Шо! Мыр. Үй артында шымыртым! Супер. Сөйтсек. Айдагыз алға таба. Так. Сөйләшәм. Ümmü Gülsüm. Гүмбә! Ümmü. Гүмбә! Ümmü. Гүмбә! Дүмбә! Гүмбә деп айтмақшы болайын деп. Ümmü Gülsüm. Ümmü Gülsüm. Гы! Хәрефләр күрсәтеп карасагыз була кулда. Ümmü Gülsüm. Ümmü Gülsüm. Гөмер! Bir söz. Ümmü Gülsüm. Синең авызың шундый кызык. Bir söz apay. Me. Гөм! Гүмбә! Гөмер! Ümmü Gülsüm. Гөмерем! Ярар, айда күрсәтәбез җавапны булды. Следующий! Гомер. Мин моны белмәгән булырым я. Айда рәхимет. Бандюк. Матурым! Бандюк. Матур! Бандюк. Матур! Бандюк қызы. Бандюк міне. Бандюк. Бо. По! Бандюк. Бон. Батя кызы! İkincisi dürüst. Бандюк қызы. Мин кыз! Yok, бандюк қызы. Я! Yok, бандюк қызы. Бандюк қызы. Ha, Zilayluk. Ha? Zilayluk. Тихо! Әкрен генә әйт, әкрен. Син! Yok. Зи! Lay. Зиләйлүк! Дөрес. Афәрин. Kaduk. Titi. Тути. Kaduk. Аю! Tuti. Kaduk. Айгүл! Yok. Як? Kaduk. Tuti. А! А! Два! Одна. Одна! А! Ka. Ке. Kaduk. Қайынлық! Kaduk. Карусель! 1, 2, 3. Айдагыз күрсәтәбез. Покажите. Кәттүк түтет! Уф! Uf. Yüreğim. Uf. У! Uf. Уф! Yüreğim. Уф, йөрәгем! Дөрес, Афәрин. Можно же нормально! Айдагыз салыгыз, рәхим итегез. Up. Үп! Үп! Sin. Үп син! Mine. Үп син мине! Афәрин. Егетләр белән контакт шәп. Айдагыз, рәхим итегез. Ул бармагың сузылар әле теге миңа төрткәне. Охо, шәп җыр. Аңлатабыз. Бала Мишкин. Ба. Әкрен генә әйт! Ба.
Ба. Ба. Ла. Ба да. Ла. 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 Бат. Ла. Бағана. Бал. Ла. Бала. Балла. Ми. Бала. Ми. Бала. Бала мешкен. Дұрыс, әфәрин. Әйдәгіз, Айсхана. Алабыз. Тез-тез генә, көп қалмады. Зәнгәр. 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 Зән. Тен. Зән. Сен. Зән. Кышкырма мені. Зәнгәр. Білмем. Зән. О. Юк. О. Зәнгәр. Күрсәтәбез җавапны, әйдәгіз. Гәрчилек. Соңғысы булды бұл біздің, юк тағын бір бар. Ишкәк шикарт. Ой, мұны сіз жеңілген аңлаташақсыз қазір. Ишкәк шикарт. Ишкәк. Не işleysin indi? Ишкәк. Ишкәк. İşek. Ишкәк. Ишкәк. Әйдәгіз, ижеклеп. Иш, кәк. Ишкәк. Ишкәк. Sen işek. Рәхмәт. Абсолютно рәхмәт дигән. Ишкәк. Әйдәгіз, ижеклеп. İşek misin? Ишкәк. İşkek. Карт. İşkekçi kart. Ле карт. İşkekçi kart. Дұрыс. Әфәрин. Команда белән элемтәгез бик әйбәт, уртак тел таба алдыгыз һәм күп кенә татар халык җырларын белдек дисәк тә була. Әфәрин, барысы да шәп булды. Но Фәнзил молодец. Бандюк кызы Зиләйлүкне шундый шәп итеп аңлатты. Фәнзил, молодец. Айда молодец, индеми. Ай, молодец. Біздей молодецлар бик сирәк. Молодец димәк. Молодецларга зур премия кирәк. Молодец димәк. Молодецларга зур премия кирәк. Дәлисеңме күз алдында шәшеләм җиде төскә, яшьлекнең көче җитәрлек, сөенеч көенешкә, яшьлекнең көче җитәрлек, сөенеч көенешкә. Әйдә бераз тиле булыйк, шашып яратып, акыллы булып яшәргә картайгач та бар вакыт. Әйдә бераз тиле булыйк, шашып яратып, акыллы булып яшәргә картайгач та бар вакыт. Сәбәрендә эзләп тормый, йөгерик болыннарга, тыелган һәм тыелмаган, күз күргән урыннарга, тыелган һәм тыелмаган, күз күргән урыннарга. Әйдә бераз тиле булыйк, шашып яратып, акыллы булып яшәргә картайгач та бар вакыт. Әйдә бераз тиле булыйк, шашып яратып, акыллы булып яшәргә картайгач та бар вакыт.
дейсің кетмәсін. Яшынкідік яшнап яшик, өмір зая өтмәсін. Яшынкідік яшнап яшик, өмір зая өтмәсін. Әйді біраз стилі бұлық, шашып яратып, ақылы болып яшарға қардай башқа бар вақыт. Әйді біраз стилі бұлық, шашып яратып, ақылы болып яшарға қардай башқа бар вақыт. Шираттағы ойыныбызға да тоқталабыз, әлігі ойыныбыз да сіздің команданың бірдәмлігін, күшін, дәртін текшіре тұрған болашақ. Бұл крокодил ойыны, біз енді екішер командаға бөліндік. Сіз ойынға әзір ме? Әзір. Ойынның қағидаларын білесіз, тәртібін білесіз? Білеміз. Бек яқшы алайса, бірнінде проблемаларда болмайшақ. Сіздің команданың есімі? Ат қазанған. Нешік зұрғыр яңғыры яқшы сіздің команданың есімі? Ат қазанмаған. Бұл орында мен комментарий сізгіне қалып, ойынны башларға тәқдим етем. Кімдер жеңешек, ат қазанғандар ма, есі ат қазанмағандар ма? Қазір ашықлайбыз. Ойыныбыздың темасы, ол біздің гастроллер, концертлар, турне. Міне шушы темаға бағышланған сөздер болашақ. Демек, 1, 2, 3 кеттік башлайбыз. Сіздің сөз? Көрсетеміз. Сіз оңларға тонырға тиіш болашақсыз. Қарайсыз. Автобус. Водитель. Автобус. Жарель. Юл. Гастроль. Йоқлайсыз. Дұрыс сөз яқшы. Кеттік сізге шираттағы сөз. Көрсетеміз. Көрсетеміз. Қара. Қарайбыз. Плеер, музыка, слушайте. Кассета. Яқшы. Шираттағы сөз сізге. Кассета. Патефон. Пластик. Дұрыс. Шираттағы сөз сізге. О, айда. Да. Утыр. Кеттік. Поезд. Автобус. Дұрыс. Сөз сізге. Әйде, қой келді. Доширак. Обед. Ужин. Стол. Постоянно, который нам приносит. Бәлік. Сізге шираттағысы. Зеркало. Макияж. Макияж красится. Русша яңғырады әлігі сөз. Татаршасы. Күзге. Дұрыс. Зеркало, қызым. О. Илсияның райдырындағы ең мұхим әйбір. Так, сейчас узнаем. Так, разборка. Дедовщина. Дедовщина. Мен Фирдус. Толаш. Сөйләшмеңіз. Ярар болсын, рұқсат етеміз бір күні нәрсе, иә? Конкуренция, күреш. Дұрыс. Кеттік сізде шыраттағысы. Бұна қара. Тоқта. Ага, понятно. Калина? Yok. Афиша. Дұрыс, сізнікі. О. Не. Кассир. Печать. Аренда. Касса. Дом культуры. Клуб. Директор. Зам. Художественный руководитель, заведующий, директор, администратор, продюсер, Зам. Бухгалтер. диджей. Келелер yurtta хожасы. Зав. Клуб. Кеттік. Серега показывай. Сізден де ұста көрсетуші болмас мұны. Микрофон. Ага. Давай. Бар көшені. Сөйләшмейбіз. Қойт. Девчат. Аранжировка. Yok. Әйе. Бүтін түрлі. Сөйләшмейбіз. Фонограмма. Әйе. Дұрыс. Сөзге. Ақша.
Акча, кассета, сата, Кассир. кассир. Дұрыс. Кассета. Аха. О, Водитель. айыр. Икенче. Башқа сөз білен? Машина әрпіші, баянист. Ну, инде. Дұрыс. Ага. Гитарист. Гитарист, Клавишник. музыкант. Музыкант, аранжировщик. Аранжировщик. Звукорежиссер. Звукорежиссер. Звукооператор. Звукооператор. Он. Он Сергей Тихонов. Подожди. Давай. Аранжировщик. Аранжировщик. Аран. Жировка. Айда, көрсетеміз. Бэк-вокал. Дұрыс. Әфәрин, әлігі бәйгені де еріп шықты. Қызық болды ма, сізге ашады ма? Конечно, вообще. Милләтләр, халыклар дуслығы бар. Аллаға шүкір. Рәхмәт. Аңлый алырым икән мине елгабыз камышлары, аларның үз хәсрәте шул үз кайгы сагышлары, Мин гомерем үтә дигән балар көз җитә диләр, мин чәчләрем агара дим, балар су китә диләр. Мин гомерем үтә дигән балар көз җитә диләр, мин чәчләрем агара дим, балар су китә диләр. Камышкада миңа да тик сыналыр өчен генә киләбез бу дөньяга. Мин гомерем үтә дигән балар көз җитә диләр, мин чәчләрем агара дим, балар су китә диләр. Мин гомерем үтә дигән балар көз җитә диләр, мин чәчләрем агара дим, балар су китә диләр. Камышлары, зарларымны күмеп китте аккан су тавышлары, Мин гомерем үтә дигән балар көз җитә диләр, мин чәчләрем агара дим, балар су китә диләр. Мин гомерем үтә дигән балар көз җитә диләр, мин чәчләрем агара дим, балар су китә диләр. Мин гомерем үтә дигән чәчләрем агара дим, мин гомерем үтә дигән балар көз җитә диләр, мин чәчләрем агара дим, балар су китә диләр. Рәхмәт бик зур Илсия, рәхмәт егетләр, кызлар, хөрмәтле телевизор караучылар, шуның белән безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Һәм бүген бездә кунакта искиткеч, гүзәл, харизмасы, энергетикасы ташып торган Илсия Бәдретдинова һәм аның искиткеч күркәм музыкаль әртиле булды. Һәм әлбәттә мин Алиса Җамалиева сезнең белән бүгенгә сау булашам. Исән-имин булыгыз һәм безне карагыз. Пока-пока. Кунак бит шоу тапшыруының партнеры Аудио Казан тавыш яздыру студиясы.